Әлбәттә, әти һәр вакыт әйтәдер, ул бер якта физик яктан бик авыр, әлбәттә бик тискәре йогынты ясаган төрмәдә булу һәм менә шул төрмәдәге шартлар, ләкин икенче яктан, рухи яктан ул һичшиксез аңа бик зур бер мәктәп, тәҗрибә мәктәбе булган, тормыш мәктәбе булган. Ул ансын да әйтәдер, чөнки анда дөньяга карарга өйрәнгән, кешеләрне күреп, бик күп милләт вәкилләре белән аралашып, бик күп төрле карашлы кешеләр белән аралашып, ул үзенең дөньяга карашын формалаштырган. Әдәбият каршысында һәм халкыбыз каршында безнең буын үз бурычын начар үтәмәде. Заманның бөтен каршылыкларын төбенә, нигезенә кадәр аңлап бетермәсәк тә, чөнки ул вакытта менә бүгенге көндә мәгълүм булган бик күп фактлар, дөньяви материаллар әле билгесез сейфларда гына качып ята торган иде. Ләкин дөньяның агышын без дөрес чамалаганбыз. Biz barыбыз да татар халкын җимермичә саклап калырга тырыштык. Әтинең тәрбияләү принциплары, аның киңәшләре, аның мәктәп принциплары бик кирәк булыр иде. Чөнки хәзер дөнья бигрәк тә балалар, яшьләр интернет дөньясына кирип китеп, безнең менә нигезне, төп нигез нәрсәләрне оныта башладылар. Әти аларны бик нык күтәрә иде, безгә өйрәтә иде. Ул безнең авыл дигән нәрсә, табигать дигән нәрсә, табигатькә мәхәббәт дигән нәрсә, тел турында әйтәсе дә юк. Оязыма бүгін 90 яш толған болар иде. Инде мені қалдырып кеткеніне 16 ел мен оның тол хатыны болып, оның ижатын мәңгілештірер үшін yanıp kuyup yaşayayım. Ayaz abay edebiyat ülkesinde kildi hikaye bilen, yan uşağım yan degen hikayesi bilen. Mine bizden totar uşağı sünmesin idi.